ничектер ну приятный итеп эшлисе килә менә шунда инде. Әйе. Аннан соң фойтыгыз бүлдерде мен. Ни без әти белән бик еш урманга менәйек, Себер урам себеркесе бәйләргә дә, ну өйгә алып төшәйгән. Мунча себеркесенә дә янда нидер крәк саплыкларына да, сенек саплыкларына шулай менәйгән. Иң беренче шунда иң беренче дип инде менгән саен әти чәчәк җыя иде әнигә. Гел менә һәр вакытта да. Субханалла, карасына. Ничектер әти искә кереп. Туктатыр юкмас. Ул әйтәйди. Тукта. Нәрсә булды соң вообще? Менә әти искә алгач, ничектер сезне күңел тулып китте, ул сагыну инде ул Айдар. Сагынубы? Шулайдыр инде. Сагыну. Менә сөйли башладыгыз, әнигә чәчәк җыядыр дип әйтер. Әйе. И шул әтинең әйткән хәтердә инде әти әйтәйде. Улым хатын кызга һәр вакыт чәчәк бүләк итәргә кирәк.